Эй, кызык та инде безнең авыл халкы, җәмәгать. Менә ишетергә ярамаганны ишетү, күрергә ярамаганны күрү авыл халкында шәһәрнекенә караганда 100 мәртәбә күбрәк. Исбатлап күрсәтимме? Безнең авылның Рафил исемле егете Казанның медицина институтында укып йөргән чакларда гади генә бер шимбә көнне авылына кайтырга дип автовокзалга килә. Әле машинасы булмый. Шунда инде башка районга кайтучы курсташы очраша. Курсташ әйтә: "Сәлам, сәлам. Син экзаменнарын бирдеңме?" "Бирдем." "Сиңа нинди чир эләкте?" Ну, Рафил аны моны уйламыйча әйтә: "Миңа башта СПИД эләкте. Аннан өстәмә сорау ковид эләкте", ди. Ну, гади генә сөйләшү. Ә юк шул. Боларның сөйләшкәнен читтә генә Рафилнең авылдашы Мәдинә апа тыңлап тора. Миңа СПИД эләкте, миңа ковид эләкте дигән җирдән эләктереп ала да, Юк шул, алай гына түгел, күз алдына китергез әле. Шундый информация башка кергән, ә? Көткән дисең автобус. Такси чакырганда пенсиясеннән 350 тәңкә түләгәндә әллүрт авылга. Үзегез беләсез нәрсә булганын да. Ну, Рафил аны моны шикләмичә, әйбәт кенә автобус белән кайта. Иң беренче итеп авылга кайтып төшкәч, экзаменнары юарга дип кибеткә бер яртыга керә. Рафил кибеткә килеп керүгә, кибет эчендәге бөтен халык авызларын каплап, әкрен генә кибеттән чыгып шыла башлыйлар. Кибеттә эшләүче Халидә гомергә күтәрмәгән маскасын күтәреп борынына элеп куя. Акайган күзе белән Рафилне күргәч, аның акчасын алырга теләмичә, яртыны болай гына бирә. Менә бик күркәм кунакка бушка булыр, алырсың, күчтәнәч дип тиз генә складына кереп тая. Рафил әйтә, нәрсә булды бу? Әле алга таба күрсәгез, урамга чыгуга Рафил урамнан бара, моны күргән бар кеше үзенең ишек алдына кереп китеп, шалт итеп капканы да бикләп куя. Кемнәрнең өйләре ерак, алар чабышалар, чабышалар, кайсы кайда. Шулар арасында Түбәнеш Гайшә әби дә җөгерә. Мескен шул хәтле курыккан, таеп китеп, су чокырына чумды бу. Бөтен авылны сөрән салып кычкыра. Батам! Батам! Коткарыгыз! Ну, Рафил шунда гына бит инде килеп, Гайшә әби, кулыңа ди. Әби Рафилне күргә авызындагы суын түгә дә, батсам батам, үлсәм үләм, сиңа кул бирмим, каштырыш. Әйдә, әби, чыгарам. Юк, бирмә, кулыңа тотмыйм. Әби тегендәрәк йөзеп китә. Ярар алса, Гайшә әби, чыгасың килми икән, шунда ят үрдәк сыман быкылдап. Нишләгән бу халык, а? Нишләп миннән уттан куркаган сыман куркаларсың болар, а? Нәрсә булган монда? Юлын алга таба дәвам итә. Ә тегендә ике малай мәктәп ишек алдында чирәм өстендә эчеп утыралар. Сәлам, җегетләр! Тегеләр кул бирми. Беләсеңме, Рафил, ачуланма, малай, мин кул күрешә алмыйм, минем ни? Ревматиз, ревматизм минем. Икенче әйтә, без әти белән печән чапканда әзрәк кулны чалгы кискән идек, күрешә алмыйм, ачуланма. Нәрсә алдап торасың, ана бит стакан томара эчкәнегез. Җа, җа, без менә шешәне менә болай эчәбез дип эчеп күрсәтәләр дә, 2 минут эчендә берсе дә калмый. Икесе дә китеп качып китәләр. Нәрсә булды бу? Берәр җирем җыртыкмы, нәрсә булды бу? Ник халык миннән кача? Ачуы килгән Рафил кесәсеннән теге Хәмидә биргән аракының шешәсен генә ала да, яртысын эчеп бетерә дә, кесәсенә тыгып куя. Ну, ачы студентка инде ярты литр аракы момент башына бәрә. Ачуы килеп, әкрен генә өенә кайтып китә башлый, исерә инде. Сукмак кырыендагы коймаларга тотына, кайберсенең рәшәткәсенә ышкылып китә. Ә Рафил үтеп китүгә тегеләр тиз генә маскалар киеп чыгып, теге ышкылган коймаларны бәреп сындырып, полиэтиленга төреп, тау астындагы үләт базарга төшереп яндыралар. Камил абыйларның этенең башыннан сипап киткән булган, Рафил китүгәндә сәнәк, көрәк күтәреп, авылдан этне үтерергә куып йөриләр икән. Нәрсә булды бу, ә? Кышка кайтып келәткә ятканын хәтерләми, уянып киткәч, кылт итеп исенә төшә. Кара әле, минем бит бүген туйга төшәсе бар. Үзенең беренче мәхәббәте Наилә кияүгә чыга. Әллә нәрсә булды инде шунда. Бергә була алмый калдылар. Рафил чәчәк алып, матур киемнәрен килеп, кафега килеп керсә, туй инде башланган, кешеләр рәхәтләнеп гүләй итеп утыралар. Рафилне күрүгә тиз генә селкенү башлана. Кайсы тәрәзәдән, кайсы ишектән, кайсы өстәл астыннан кем нәрсә эләктерә ала, өстәл өстеннән аракалар, закускалар. 2 минут, 3 минутта халык качып бетә. Бер Наиләсе генә үз урынында шаккатып Рафилгә карап тора. Хәтта теге кияү Фәрит тә юк булган. Ну, Рафилгә нәрсә кала, чәчәген алып барып, Наиләсенә: "Наилә, котлыйм, тормышың матур булсын", – дип, чәчәген бирә һәм битеннән үбеп ала. Шул вакыт карават астында качып яткан кияү ышкырып чыга. Ага! Үптеме? Үпте менә! Хәзер икегез дә спидлы, икегез дә теге ковидлы, менә рәхәтләнеп икегез яшәгез. Кирәк түгелсең миңа, дип, өстәлдән бер ярты эләктерә, чыгып тая. Ну, Рафилгә нәрсә кала? Сөйләшәләр, култыклашалар, җитәкләшеп әкрен генә Рафилләрнең өенә кайтып китәләр. Ә бу вакытта өйдә утырган, такси белән алдан кайтып бөтен авылга Салих малае Рафилгә ковид йоккан, спид йоккан дип соран салган Мәдинә апа үзенең ике авылдашын бәхетле иткәнне белми иде шул.